Әссәләмә галәйкем вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр! Вәгазь телевизион ачык конкурсында катнашучыларның нәсыйхәтләре белән таныштыруны дәвам иттерәбез. Тәрбия, бигрәк тә киләчәк буын, балаларны тәрбияләү, иң мөһим бурычыбыз. Бүгенге вәгазебез дә тәрбияләүнең бер асылы, үрнәк алуга багышлана. Аны мөгаллимә Резидә Минһаҗева яздырып җибәргән. Әлхәмдүлилләһи роббил галәмин, әссәләтү вәссәламү галә расулинә Мухәммәдин вә галә алихи вә асхабихи әҗмәгыйн. Мин сезгә үзебезнең балаларыбызны, догачыларыбызны тәрбияләү буенча кыскача гына вәгазь сөйләп китмәкче булам. Без кемнәндер үрнәк алырга тырышабыз. Бигрәк тә безнең нәни балаларыбыз кемнәндер үрнәк алырга тырышалар. Алар артистларга карыйлар, эшмәкәрләргә карыйлар, блогерларга карыйлар. Алар кебек булырга тырышалар, алар кебек сөйләшергә, алар кебек йөрергә. Елмаерга, алар кебек киенергә, чәчләрен дә алар кебек кисәргә тырышалар. Моннан без берничек тә кача алмыйбыз. Чөнки фитрый иманыбыз шундый. Ул кемнәндер үрнәк алырга тиеш. Монда без үзебезнең балаларыбызны гаепли дә алмыйбыз. Әмма ләкин без шуны белергә тиеш, без мөселманнар. Һәм безгә үрнәк булыр өчен Аллаһы Тәгалә безгә Коръән Кәримне иңдергән. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вәссәлам безгә үзенең тормышы белән, яшәве белән үрнәк булып тора. Ул үзенең безгә, безгә адәм балаларына Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлам үзенең юлын, үзенең сөннәтен калдырган. Ә без кемне үрнәк итеп алырга тиешбез соң? Коръән Кәримдә дә Аллаһы Тәгалә үзе әйткән, Сезнең өчен Аллаһка һәм соңгы көнгә өметләнгән һәм Аллаһны күп итеп искә алган кешеләр өчен Аллаһның Рәсүлендә күркәм үрнәк бар. Хөрмәтле әти-әниләр, кадерле балалар! Менә бу вәгазьдә әйтелгәнчә, без Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәләмнең үрнәгендә, аның сөннәте буенча яшәргә омтылсак иде. Чөнки ул безгә Коръән белән яшәп үрнәк күрсәтте. Шуның белән минем кыскача гына вәгазем тәмам. Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Кемнән үрнәк аласын белеп яшәргә язсын дигән теләктә бүгенгә саубуллашам. Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.